Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әдәби очрашу. Әлмәт язучылары 3 көн эчендә әсәр язуның серләре белән бүлеште. Әлемендә ниндидер яралыгы булган кешеләр бу өлкәдә үз сүзен әйтә алырлык, чын мәгънәсендә әсәрләр язарлык булып өлгерсен өчен дип эшләнеп торган эш инде бу. Мәдәни мөхит проект мәдәни күңел ачу программасы белән 9 ел дәвамында синдерә. Эш беткәч уйнарга ярый. Шарлама авылында урам бәйрәме узды. Инде кая барсаң да бөтен өмәләргә бөтен халык бердәм. Бөгелмәгә эш сәфәре белән Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова булып китте. Башта планлаштырылган кыска программа урынына гражданнарны шәхси кабул итүдән тыш ул шәһәр һәм районның төп социаль объектларын йөреп чыкты. Толырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Эш сәфәре мәшгульлек үзәге ачылудан башланды. Хәзер халыкны эш белән тәэмин итү үзәген Россия эшче заманча кадрлар үзәген. Кадрлар илкүләм проекты кысаларында капиталь ремонттан соң биредә яңа сервислар кертелгән. Эш бирүчеләр белән очрашу өчен аерым заллар, балалар почмагы булдырылган. Апрельдән кадрлар илкүләм проекты кысаларында капиталь ремонт башланды. Шунлыктан кадрлар үзәгендә берничә зона барлыкка килде. Шәхси кешеләрдә, бизнес вәкилләре дә биредә үз ситуацияларын чиша ала. Мәшгульлек үзәгендә цифрлы үзәк барлыкка килде. Хәзер документлар электрон вариантларда гына кабул ителә. Гражданнар безнең цифрлы үзәктә гариза бирә алалар. Кирәк дисәләр, безнең хезмәткәрләр аларга ярдәм итә ала. Барысы да бушка эшләнә. Бөтен документларны тапшыру электрон рәвештә бара. Без ведомство ара хезмәттәшлектә эшлибез. Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова шулай ук кайгырту тернәкләндерү үзәгендә, Радуга комплекслы социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә, балалар һәм яшүсмерләр өчен булган ялкын социаль приютында булды. Бу объектларның һәр кайсы үзенең турыдан-туры бурычын нәтиҗәле хәл итәргә, кешеләрдә ышаныч тудырырга тиеш дип ассызыклады ул. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда фидакар хезмәт куйган ветераннарны җитәкчелек тарафыннан тәбрикләү матур гадәткә әверелгән. Шундый хөрмәт 95 яшьлек күркәм юбилейн каршы алучы Мөнирә апа Шакировага да күрсәтелде. Аны котларга район җитәкчелеге юбилярның туганнары, дуслары, якыннары җыйналды. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Бала чагы бик катлаулы кырыс елларга туры килә аның. Әтиләре сугышка киткәндә 6 бала ятим калалар. Шуны әтиләрне шунда военкоматта ине апчыгып киттеләр дә, ап киткәннәр дә ине, хәзер әтиләрне тезеп кайтты байрәтәләр. Шуннан көтәбез, әтиләр кайтмый, әтиләр кайткач чыкларбыз дибез. Ялындалар я озын гына, аларның икмәк тутыра торган. Шунда тезелешеп әтинең кайтканын көтәбез, бер вакытны аңгер-мәңгер вакыт, алар ине может без орган булганбыздыр, может озакта тормагандыр, кайтканнардыр. Хәзер ине торып алалар, атагымны озатып кайттым дип без сөйли башладык. Шул ки әти уятырга кушмаган, җылап калалар, ситем була дип, шул ки әтине күрмәдек. Мөнирә Шакирова 50 елга якын гомерен тегү фабрикасында хезмәткә багышлаган. Трикотажныйга бүлеп чыгардылар мине бухгалтер Хәлилов абый. Мөнирәне бирсәгез чыгам, трикотажныйга Айбгалим апай, Мөнирәне бирмәсәгез, ул мин бер бухгалтерны да шуны алам. Шулай итеп анда эшләдем дә бер состав финаллар. Инпаши виттереп бәйледерек штаннар бәйләвендә, футболкалар бәйләү шулай итеп башланды. Юбилярны тәбрикләп район җитәкчелеге Россия Федерациясе президентының котлау хатын укып бүләкләр тапшырды. Искә алып хөрмәт иткәч искәнең хәзер бар да бар, булса да менә шулай
Кәбіре киткәстен бик зур рәхмәт инде. Котлауларга шулай ук район ветераннар оешмасы җитәкчесе Миләүшә Рәшитова юбиляр эшләгән оешмадан һәм үзе яшәгән урамның территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре кушылды. Biz onu bik нык яратабыз, бик нык саклыйбыз, бик хөрмәт итәбез. Ул менә чынлап та инде төп Азнакай кешесе һәм Азнакайның бөтен тарихын яттан белүче, менә аның яшен вообще аңа биреп тә булмый. Аның белән сөйләшә башласаң, ул үзе бер аяклы тарих. Мөнирә апага туганнары, якыннары да иң изге теләкләрен җиткерде. Biz әни белән инде бик тату яшәдек инде. Мин бер бала үстем инде, аның булдым. Ул бик тырыш булды инде. Гел бер минутта тик тормады инде ул. Ательеларда приемщица, трикотажныйда приемщица булды, парикмахерскийда приемщица булды. Матур итеп киенеп йөрде, чәчләрен бөдрәләтеп. Бик тырыш ие. Бүтән тиз генә өстәлне, бүтән әйберне бәлешен пешереп куяр, итәкәләрне, бәлешләрне. Шундый тырыш булды инде ул безнең әни. Бүген ул бер гасырга якын гомерен ваклап, 95 яшен тутырып, якыннарының җылысын тоеп яши. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Пьесаны бер атнадан да кимрәк вакыт эчендә язып буламы? Бу сорауга җавапны узган ялларда Әлмәт драма театрында узган семинарда катнашучылар эзләде. Заманча драматургия буенча 3 көн эчендә пьесаны ничек язарга дигән вакыйга Татнефть компаниясе һәм Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге оештырган әдәби очрашулар проектының бер өлеше булды. Бу хакта тулырак Алсу Нуриева материалында. Человек с идеями, с ручкой и с бумагой. То есть больше ничего не нужно. Семинар февральдә ук башлана. Беренче этапта катнашучылар пьеса язу нигезләрен өйрәнә һәм бу юнәлештә эшли башлый. Икенче очрашуда тем буенча тулырак мәгълүмат бирәләр һәм хаталар үстендә эш башлана. Аларга танылган театр белгече, драматург, режиссер һәм сценарист ярдәм итә. Алар конфликтны диалог эшенә яшерү, персонажларга ичкерсез мәхәббәт, мәгълүматны үлчәп бирү, 4 төп сорауга җавап булу һәм персонажны башыннан ахырына кадәр алдан ук уйлау турында ассызыклый. Ты должен абсолютно 100% знать исходные события, их характер, как он плюет, как он кашляет, какая у него была жена и какое у него было трудное детство. Ты должен разработать персонаж от начала до конца. Семинарда төрле һөнәр һәм әзерлек дәрәҗәсендә кешеләр катнаша алды. Мондый форматтагы укуның инициаторы һәм методикасы авторы Башкортстанның заманча драматургия һәм режиссура үзәге җитәкчесе, тәҗрибәле режиссер Зиннур Сөләйманов. Безнең төп максатыбыз милли драматургияны булдыру, уның белән эшләү. Әлбәттә безнең республикалар, Башкортстан булһа, Татарстан булһа, нык кытлык кисерә заман драматургиясына. Һәм без шу семинарды башланып, әле генә юлга баскан драматурглар менән эшләргә булдык һәм уларны йыеп менә әлеге көндә икенче этапта безнең 10 драматургыбыз һәм улар 10 текст язды. Уларны экспертлар менән без тәнкыйтьләп, һөйләшеп, уларны Аллаһ буйырга инде театрларга yetkереп, улар киләсәктә пьесалардан спектакльләргә әверелер дип ышанабыз. Пьеса язу түгел процесс. Сюжетның борылышы, персонажның һәр репликасы үз урынында булырга тиеш. Бу белемнәр бик кыйммәтле дип билгеләп үтә шагыйрә һәм язучы Лилия Гыйбадуллина. Алга таба бу кагыйдәләрне үзенең иҗатында да кулланып карарга ниятли. Сәхнә сәнгатенә мондый игътибар һәм хөрмәт күрсәтү аеруча шатландыра дип ассызыклый. Беренчедән, иҗат кешесенә аңа аралашу кирәк. Драматургия буенча нинди дә сүз әйтәм дигән кешегә бигрәк тә шушы даирәдә кайнап яшәү, янып яшәү мөһим һәм кирәкле. Икенчедән, ул менә чынлап торып, татар драматургиясе үссен, ниндидер каләмендә ниндидер яралгы булган кешеләр бу өлкәдә үз сүзен әйтә алырлык, чын мәгънәсендә әсәрләр язарлык булып өлгерсен өчен дип эшләнелә торган эш инде бу. Мондый семинарлар театрга яңа иҗатны сөюче кешеләр табарга, заманча тормышны аңлаган һәм аның турында сәхнә теле белән сөйләргә әзер булган авторларны җәлеп итәргә ярдәм итә. Бу семинардан соң катнашучыларга эшләренә төзәтүләр кертергә 2 ай бирелә. 6 айдан соң 3нче этап булачак. Аның кысаларында кайбер пьесалардан өзекләр сәхнәдә куелыр дип планлаштырыла. Алсу Лия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты дәвам итә. Очрашулар калабызның 8 мәйданчыгында һәм Татарстанның тагын 11 торак пунктында уза. Узган шимбә программасын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты.
Каракүз скверында дистәләгән шәһәр халкы һәм кунаклары саксофон музыкасы белән ләззәтләнде. Тамашачылар алдында Әлмәт музыка күллиятен тәмамлаган Рөстәм Хәлилов чыгыш ясады. Кич буе джаз стандартлары һәм лирик әсәрләр яңгырады. Гомумән бездә шундый проект булуы бик шәп, чөнки ул безнең Әлмәтне чын мәдәни башкала итә. Кешеләр рәхәтләнеп тыңлый. Безнең шәһәр талантлар хәзинәсе һәм хәзер үзебезнең музыкантларыбыз белән горурлана ала торган урыннар бик күбәйде. Музыкантами, не приезжими, потому что у нас город, но кладезь талантов. Комсомольский паркында яхшы кәеф тамашачыларга Татарстан Республикасының атказанган артисты, Сандугач Сайрар Илем фестивале лауреаты Рөстәм Насыйбуллин бүләк итте. Биредә татар авторларының популяр әсәрләре яңгырады. Тамашачылар һәр чыгышны сокланып каршы алды. Алар арасында Луиза Габдрахманова. Ул мәдәни мөхит концертларына атна саен диярлек йөри. Мондый очрашулар җәйне үзенчәлекле итә ди. Сәламәтлек паркыннан күңелле көлү һәм балаларның шыршу килгән тавышлары ишетелде. Нәниләр аниматорларның мавыктыргыч биремнәрен үтәде, уйнады һәм рәхәтләнеп күңел ачтылар. Я с дочерью пришел, да, вот она как раз там бегает и развлекается. Да, конечно, замечательно. Детям весело, есть чем заняться. Спасибо организаторам. Проект төрле мәдәни күңел ачу программасы белән инде 9 ел дәвамында сөендерә. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты һәр атна, җомга һәм шимбә көне әлмәтләрнең күңелен ача. Программа 18 сәгатьтә башлана һәм 20 сәгатькә кадәр дәвам итә. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шарламада исә урам бәйрәме узды. Авылдашларының күңелле очрашуын Алсу Әхмәтҗанова да уртаклашты. Хәерле дип көтик кичләрне. Хәерле көн сезгә, кан кардәшләр. Хәерле ел, хәерле гамәл. Гомерегез хәерлегә булсын. Ата-бабаларының гореф-гадәтләрен саклау авылда яшәүчеләрнең төп максаты. Халык үз традицияләрен буыннан буынга күчерә. Алар моны үз мәдәниятен саклау өчен мөһим дип саный. Традицияләрне саклау нәкъ менә шушы халык бәйрәмнәрендә, гаилә йолаларында катнашу аша бара, ди алар. Үзебезнең Шарламау инде безнең үзенең дус халкы белән аерылып тора. Бөтен тирәк авылларга караганда да менә мин инде кая барсаң да бөтен өмәләргә бөтен халык бердәм. Күптән көтелгән очрашулар бәйрәме. Шараны халык үзе шулай дип атый. Кунаклар арасында туганнарын күрергә, туган йортларында булырга һәм күңелле хатирәләрне барларга кайтучылар шактый. Бәйрәм авыл халкы көче белән әзерләнгән концерт номерлары белән үрелеп барды. Авыл бәйрәме илгәрегедән килгән бәйрәм бит инде. Үзебезнең гәрәбәтләрне онытмыйча инде менә шушындай бәйрәмнәр оештырырга булдык. Монда инде чит авылда илгәре яшәгәннәр инде менә кеше, алар бит инде хәзер читтә яшиләр. Һәрберсенең инде туган авылына кайтасы килә. Шушындай бәйрәмнәр оештыргач, алар менә кайталар. Үзләренең авылны инде күреп китәләр. Рухатлык кирәкле саныйм инде бу әйберне. Моннан түбәндә яңадан да шулай булып торсын, үзгәртне авылыбызны ташламаска инде. Авылыбызны күтәреп торыйк, бергә эшләсәк, бергә йөрсәк, бик күңелле була. Монда туып үскән кешеләргә, туганнарга менә кайтып күрәләр йорт нигезләрен, дусларын, туганнарын очрашалар. Бик күңелле, бик рәхәт бәйрәм. Безгә бик шөгыль бәйрәм. Бер урамлы бу кечкенә авылда нефтчеләр, игенчеләр, очучылар, банкирлар, табиблар, укытучылар, язучылар, журналистлар туган. Алар арасында күренекле шәхесләр дә бар. Тарихны саклап калу һәм аны буыннарга тапшыру өчен авыл халкы китап язу эшенә кереште. 2000 елда Гөлгенә апа авыл тарихы, авылдашлары турында материаллар җыя башлый. Аннары бу игелекле эшкә бөтен авыл халкы кушыла. Бүген китап макеты әзер. Бәйрәмдә аны халыкка тәкъдим иттеләр. Китап 2 өлештән тора. Беренчесе Шарлама авылы тарихына багышланган. Икенче өлештә шәҗәрә агачлары һәм авылдашларның гаиләләре тарихы язылган дип сөйләде ул. Гөлнара ризалашты.
Bütün bizim yazgan evirlerini kompüterga kiritip çıkarıp bütün Gülnara alıp bardı. Anar stajyerler meselesini bütün özüm işledim stajyerlerini. Onlarla işlegende yine Hanife abi kızı Remziye işradı bizim yolga. Şu bütün yasagan stajyerlerini kompüter aşağı çıkarıp her vakit barsında yaxşı ettirip Gülnaraga җибәреп торды. Бердәмлектә көч Дишарлама авылы халкы һәм һәрвакыт актив тормыш алып бара. Чыгачак китапны гасырларны кичкән авыл, Шарлама авылы тарихы дип атарга булганнар. Аны замандашларга һәм үсеп килүче буынга кыйммәтле бүләк булыр дип ышанып кала шарламалылар. Шарлама авылы халкы шулай татар гореф-гадәтләрен саклап килә һәм менә шушы бәйрәмгә дә алар һәрвакыттагыча бәйрәмгә килгәндә күчтәнешләрен алып килеп, монда тәмләп, ашап, чәй эчеп, бергә бәйрәм итеп кайтып китәчәкләр. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.